Түркістанның халық артисі, Салауат Юрлаев ордені кавалері Фән Уәлиәхмәтов сәхнәдә. Минем күңел якты нурлар булып, гармун телләреннән сибелә. Җыр-моңнарым аша дуслар сезгә, чиксез мәхәббәтем сизелә. Тынычлана алмас инде җаным, җырланасы җырлар бетмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Тынычлана алмас инде җаным, җырланасы җырлар бетмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Әле көзнең сагыш мизгелләре ераклардан урап үтәләр. Уй хисләрем ташып күңелемдә, гел язларга таба илтәләр. Тынычлана алмас инде җаным, җырланасы җырлар бетмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Сәхнә түрләрендә талиян моңы, җаным аша җырым түгелә. Тулы заллар буйлап тибрәләдә, алкышларга кабат күмелә. Тынычлана алмас инде җаным, җырланасы җырлар бетмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Тынычлана алмас инде җаным, җырланасы җырлар бетмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Моң шишмәсе әле ташып ага, яшьлегемдә ташлап китмәгән. Яшьлегемдә ташлап китмәгән. Яшьлегемдә ташлап китмәгән. Безнең легендабыз Фән Уәлиәхмәтов. Фән агай. Хөрмәтле Фән Гәүзулы. Бүгенге матур сәхнәдә, шушындый матур залда, сезне матур бәйрәмегез белән Туган тел телеканалы исеменнән котлар өчен генераль директорыбыз Азат Галянур улын чакырабыз. Азат Галянур улы, сезне сәхнәгә чакырабыз. Фан Гафис, сезне чын күңелдән, үземнең исемемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән котлыйм шушы зур, матур бәйрәмегез белән, юбилейгыз белән. Сезгә сәламәтлек, тазалык, иҗади уңышлар, яңа җырлар. Әле алдагы елларда да бүгенге гидәй тамашачының мәхәббәтенә куенып, яңа уңышлар сезгә. Җырлап, балкып торыгыз. Шушы сезгә диплом безнең телеканалдан.